Hayırlı gün исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Менделеевский районында булды. Ул анда авыл халкының хезмәт активлыгын арттыру мәсьәләләренә кагылышлы киңәшмә уздырды. Башта Фәрит Мөхәммәтшин авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерүчеләр һәм фермерлар белән аралашты. Улар әзерләгән күргәзмәне карады. Язгы кыр эшләре, авылда эшмәкәрлек, фермерларга дәүләт ярдәменең барып җитү-җитмәү турында сорады. Соңрак мәдәният йортында Фәрит Мөхәммәтшин авыл хезмәтчәннәренең Татарстан үсешенә керткән саулы өлешен билгеләп узды. Хәзер республикада 470 меңнән артык шәхси хуҗалык, 4000 фермер бар. Татарстан халкы көн саен куллана торган авыл хуҗалыгы продукциясенең күп өлешен алар җитештерә, диде ул. Семинарда фермерларга дәүләт ярдәменнән активрак файдаланырга киңәш бирделәр. Сөтнең җыю бәясен күтәрү, бөртекләрне сатып алу мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Май аенда шушындый ук очрашулар Зей, Югары Ослан һәм Балык бистәсендә узачак. Ничек иттереп авылда яши торган халкыбызга тагын ярдәм итәргә? Мәдди яктан, башка яктан, аларның бизнесын күтәрү ягыннан, аларның тормыш шартларын җиңеләйтү буенча. Менә шуның турында сөйләштек. Федераль үзәктә, республика хөкүмәте дә менә шушы мәсьәләгә игътибарын арттырып, мәдди яктан ярдәм итеп, программалар әзерләп, матурны иттереп ярдәм итә. Быел республикада шәхси хуҗалыкларга кош-корт алу өчен янәдән субсидия бирә башладылар. Ул пандемия чорында туктатылып торган иде. Моның өчен республика бюджетыннан 70 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу турыда Татарстан дәүләт сайтының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында сөйләштеләр. 2023 елда шәхси хуҗалыкларга ярдәм итү йөзеннән 500 миллион сум акча каралган. Субсидия сыер, кәҗә, сарык, ат асраучыларга, фермалар төзүгә, сыерлар санын арттыру, һәм кош-корт сатып алуга бирелә. Грантлар алу өчен гариза һәм документларны Мои субсидии сайтында районның авыл хуҗалыгы идарәсе яки җирле үзидарә аша бирергә мөмкин. Күләме мал санына карап билгеләнә. 23 елдан тавык, чебеш, үрдәк бәпкәсе, каз бәпкәсе алырга бирелә. Индейка бәпкәсен алырга бирелә бегенгә секендә. Зур поддержкалар бар. Шушы поддержкаларны бегенгә кулланып, шәхси хуҗалыкларда зур эшләр алып барырга мөмкинчелек бар бегенгә секендә. Отборларны 15-ннән 24-нә хәллек допустим объявлять ителгән. Анда шушы вакытында дәврендә калмаган, ләкмәде икән. Икенче отборга сумма калынган икән, икенче отборга да объявляция итәргә мөмкинчелек бар. Бердәм Россия партиясе төбәк бүлекчәләренең киләчәктәге бурычлары турында сөйләштеләр. Җыелышны партиянең үзәк башкарма комитеты җитәкчесе Александр Сидякин онлайн уздырды. Видеолемтә аша анда Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Җыелышта Бердәм Россия партиясе Татарстан бүлекчәсенең эш күрсәткечләрен югары бәялиләр. Фәрит Мөхәммәтшин катнашучыларга Казан форум барышы турында сөйләде. Хәзерге сәяси шартларда безгә берләшергә һәм куелган бурычларны җиренә җиткереп башкарырга кирәк, диде ул. Участие секретарей во всех мероприятиях вот такого уровня в этот период особенно важны. Поэтому стараюсь лично принимать участие. И тот трехлетний цикл избирательных кампаний, который предстоит нам всем пройти, хотелось бы улучшить показатели поддержки партии «Единая Россия». Сишәмбе Татарстан дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Иран Республикасының Казандагы генераль консулы Давыт Мирзахани белән очрашты. Ике як парламентлар арасында хезмәттәшлекне ныгыту хакында фикер алыштылар. Иң элек Фәрит Мөхәммәтшин Россия Ислам дөньясы Казан форум икътисади җыенында Иран мәдәниятен яхшы тәкъдим иткәннәре өчен рәхмәтен җиткерә. Иран белән хезмәттәшлек, мәдәният, фән һәм туризм өлкәләрендәге мәсьәләләрне хәл итәргә булышырга тиеш, диде ул. Давыт Мирзахани исә аларда төбәк парламентлары булмавын әйтте. Шуңа киләчәктә Татарстан дәүләт советы һәм Иран мәҗлесе белән хезмәттәшлекнең яңа юлларын эзләячәкбез, диде. Хәзер проблемалы темалар турында. Казанның Чыңгыз Айтматов урамында яшәүчеләр шушы май шилләсендә үзләрен чүлдә кебек хис итә. Җил чыкса, ком бураны күтәрелә. Саф һава суларга чыксаң, эсселек йөзгә бәрә, диләр.
Шунда Айтматов урамы 5-нче һәм 7-нче йортларның ишек алларын 2 ай элек ремонтлый башлаганнар. Әмма халык алдан очрашып сөйләшенгәнчә килеп чыкмады ди. Утырып ял итәргә эскәмияләр юк, яшеллек калмаган, коймалар сүтелгән. Алар район хакимиятенә дә, идарә компаниясенә дә, республика программасының координаторларына да хатлар язган. Нәтиҗәсе булырмы? Яңартылган, тик халыкка ярамаган ишек алдын безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Миңа самый менә балалар өчен нәрсә ясаганнар участок. Октадылар да калдырдылар, бернәрсә дә ясамадылар. Чыңгыз Айтматов урамы 5-нче йорт ишек алды, хәзер менә шундый. Монда тротуарлар яңартылган, комлыклары икеләтә арткан. Алар ишек алдының яртысыннан күбрәк өлешен алып тора. Җил чыкса, ком бураны башлана ди монда яшәүчеләр. Балаларны карап торам, бөтенесенең аяк киеме тулган песок белән. Монда нинди песок, мин аңламыйм. Ул ачы әзгенә җил булса, бөтенесе очада китә. Монда шундый зур горкалар бар, хәзер алар юк. Бернинди яшеллектә утыртылмаган, бернинди чәчәкләр. Моңарчы ишек аллары менә шундый булган. Төрле яшьтәге балалар өчен таулар, тренажерлар, ком, нәниләр уйнар өчен махсус савытлар да торган. Аяк астында сибелеп ятмаган. Апрельдә безнең ишек алды программасы буенча ремонт башлана. 1 айдан эшне тәмамлыйлар. Тик халыкның теләге игътибарга алынмаган булып чыга. Олы кешеләргә, балаларга, әниләргә, кечкенә балалар белән монда бөтен кеше йөри, утырырга бернинди эскәмия юк. Төзекләндергәнче әлеге ишек алды рәшәткәләр белән әйләндереп алынган булган. Ремонт вакытында аларны сүткәннәр һәм бүтән куймаганнар. Менә хәзер мин бара торган урын, ул машиналар йөри торган юл, кечкенә балаларга монда гомумән куркыныч. Халык борчуын безнең ишек алды республика программасы координаторларына юллый. Нам обещают, что этот двор Безгә ишек алдын идарә компаниясе төзеп бетерәчәк, халыкка нинди уңайлыклар кирәк, барысында исәпкә алып ясаячаклар дип вәгъдә иттеләр. Безнең соравыбыз бар, идарә компаниясе аны нинди акчага эшләячәк. Беләбез инде бушлай эшләмәячәкләр. Безнең подъездларны ремонтлау өчен дип еллар буена җыйган акчаны тотачаклармы? собираем, чтобы отремонтировать наши подъезды. Без Айтматов урамындагы әлеге йортларга хезмәт күрсәтүче жилище комфорт оешмасына мөрәҗәгать иттек. Был проект изначально. Төзекләндерү проекты бар иде. Ул йортта яшәүчеләр игътибарына чыгарылды. Халык белән сөйләштек, анда барлык нечкәлекләр турында әйтелде. Хәзер анысы да, монысы да кирәк булуы ачыклана башлады. Безнең ишек алды программасы буенча эшләнергә тиешле барлык эшләр тәмамлангач, ишек алдын кабул итеп алгач, без йортта яшәүчеләр белән сөйләшеп, аларга өстәмә рәвештә нәрсә кирәк, шуны эшләячәкбез. Әлбәттә, бу алар хисабына булачак. Безнең ишек алды программасының координаторлары әйтүенчә, әле анда эш тәмамланмаган. Монда яшәүчеләргә уйнау өчен махсус тренажерлар куела, эскәмияләр булачак. Ком урынына резин җәю республика программасы буенча каралмаган диделәр. В программе выполняем только песчаное покрытие. Без программа буенча уен мәйданчыкларына бары тик ком җәябез. Бу иминлек кагыйдәләре буенча балалар имгәнмәсен өчен шулай каралган. Сабыйлар таулардан егылып төшсә, коты өслеккә бәрелмәсен өчен махсус эшләнә. Судмедэкспертизой травм на детских площадках. Ишек алды тирәсендәге рәшәткәләрне ремонт вакытында сүттек. Әгәр алар яхшы хәлдә икән, идарә компаниясе аны янәдән куярга мөмкин диләр. Безнең ишек алды программасы буенча 6 төрле эш эшләнә. Юл һәм тротуарларны яңарту, ялтырткычлар кую, комлы мәйданчыкта балалар өчен уен җайланмалары урнаштыру, эскәмияләр китерү. Калган эшләрне халык хисабына идарә компаниясе башкара. Ремонт ясалып беткән ишек алларында яшәүчеләр үз гүзерләрен программаның кайнар телефон номерына шалтыратып юллый ала. Казанның Яңасай районындагы ишек алларыннан пластик шүп-чарны айырып җыя торган сары контейнерларны алып киткәннәр. Ияләнеп кенә беткәч, безгә хәзер башка калдыклар янына ташларга кушалармы диялар. Шушы сорау белән алар депутатларга һәм безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Әлеге репортажны әзерләгәндә ачыклавыбызча, бу мәсьәлә бөтен шәһәргә кагыла. Шүп-чар реформасы һәм яңа икътисади шартлар белән бәйле булып чыкты. Вот тут всегда стояла, она большая, крупная была. Казанның Голубятников урамындагы 30-нчы йорт ишек алды. Соңгы берничә елда биредә яшәүчеләр пластмасс савытларны башка шүп-чардан айрым ташлый торган була. Моның өчен читтә сары контейнер торган. Без ташлый идек, җыядырык, жуадырык, шунда алып парадырым, һаман теге сөттән калган, шундый күп җыядыры ул. Алып килә торган. Әмма хәзер сары контейнер үз урынында юк. Пластик шешәләрне айрым җыярга иләшкән кешеләр аптырап калган. Мин чыккан идем пластиковый бутылка ташларга, күрдем, аны бер секциягә кертеп куйганнар и все. Хәзер бу ишек алдында төп контейнерлар янында элекеге сары контейнер гына калган.
Убираем мусорку, подъезжает машина. Без җыештырып йөргәндә пластик шешәләрне алып китүче машина килде дә, моннан соң бүтән бу контейнердагы чүпкә кагылмыйбыз диде. Шуңа монда кертеп куйдык. Монысы Мусин урамындагы йорт ишек алда биредә дә пластик чүп өчен сары контейнер юкка чыккан. Увези на ремонт. Менә монда тора иде, ремонтка дип алып киттеләр. Ул бер генә иде, кешеләр пластмассаны шунда тутырдылар. Әлегә башка контейнерларга ташлап торалар. Без әлеге йортларга хезмәт күрсәтүче уңайлы йорт идарәче компаниясе белән элемтәгә кирдек. Биредә аңлатуларынча моңарчы пластик көнкүреш калдыкларын подрядчы оешма алып китә торган була. Соңгы арада алар өчен бу эш табыш китерми башлаган. Шуңа туктаттык дигәннәр. Подрядная организация 18 елдан бирле пет тарларны җыя башлады. Ул уже ничә ел, почти 5 ел алып баралар. И хәзерге вакытта подрядная организациядә проблема. Казанда 2 завод ябылды. Бәя пет тарсына төште. Шуңа күрә ул компания безнең шундый нәтиҗә алып, ул сеткаларны җыярга туктады. Яңасавин районындагы 270ләп ишек алдында хәзер сары контейнерлар юк. Бу урыннардан елына 100 тонна пластик шүп чыгарыла торган булган. Пластик җыя торган махсус контейнерларның юкка чыгу мәсьәләсе Казанның башка районнарында да булган. Анда да шул ук хәл. Пластик җыйык дип кайчандыр үзләре бу эшкә алынган оешмалар китә. Без шуларның берсен интернеттан эзләп табып элемтәгә кирдек. Ул да пластик шешә җыюның табышсыз икәнлеген әйтә. Былтыр 50 сум булса, хәзер 25-кә кала. Шүп чартыгы мәсьәләсе шаккаткыч хәзер, көйләнмәгән, тәртипкә салынмаган тармак. Төбәк операторы билгеләнгән шүп чар белән эшләү бик авыр. Элек табышлы һәм гади иде, хәзер катлауландырдылар. Яңасавин районының идарәче оешмасы шүп түгү белән шөгыльләнүче ПЖКХга мөрәҗәгать юллаган. Пластик калдыкларны аерым җыю өчен яңа савыт куюны сораганнар. Заявка бирдек. Шундый сетка контейнерлар пет җыю өчен безгә кирәк икән. Шуңа күрә бу ближайшие көннәрдә ул вопрос ябылыр, наверное. ПЖКХ идарәче оешмасында хәбәр итүләренчә хәзерге вакытта гариза карала. По запросам и обращениям УК, ТСН, ТСЖ, Идарәче оешма һәм торак милекчеләре ширкәте мөрәҗәгатьләре буенча төбәк операторы ПЖКХ эшкәртелә торган чимал өчен контейнерлар урнаштыра. Ни өчен соң ПЖКХ подрядчылар белән турыдан-туры килешү төземәгән? Алай эшләү җиңелрәк түгел идеме? Шул ук вакытта бу базарны белүчеләр әйтүенчә, моңарчы аерым куелган сары контейнерлар ул экологияны кайгыртып эшләнгән шәхси башлангыч кына була. Шүп чар чыгаручы төп оешмалар моңарчыда пластик өчен аерым контейнер куйган. Тот региональный оператор, который свою задачу должен выполнять. Төбәк операторы үз бурычларын үтәргә тиеш. Закон буенча шүп чарны җыюга гына түгел, сортларга аерырга һәм эшкәртергә. Бүгенгә кадәр ишек алдында торган сары контейнерлар шәхси оешмаларның шәхси проекты иде. Хәзер бу эшне төбәк операторы тулысынча үз өстенә ала булып чыга. Шәһәр халкы өчен иң мөһиме пластикны элек читтәге сары контейнерга салган кебек, хәзер төбәк операторы куйган контейнерга аерым җыю. Республика мәктәпләрендә соңгы кыңгырау чыңлый. Быел Татарстанда 15 мең егет һәм кыз 11-нче сыйныфны, 40 меңнән артыгы 9-нчы сыйныфны тәмамлый. Казанның Лобачевский исемендәге лицее укучылары да соңгы кыңгырау бәйрәмен үткәрде. Аларны тәбрикләргә Фәрит Мөхәммәтшин килде. Укучыларны бәйрәм белән котлап, имтиханнарны уңышлы тапшыруларын теләде. Мөгаллимнәргә рәхмәтен җиткерде. Быел Лобачевский исемендәге лицейны 221 укучы тәмамлый. Аларның 12-се бөтен Россия олимпиадасы җиңүчеләре. Республикада умуми бөтен илебездә олы менә шушындай тантана, олы бәйрәм. Кто будет продолжать учиться, отдохнуть хорошенько, вернуться в эти пенаты, значит, стены вашего лицея, а те, кто, значит, закончил учебу в образовательных школах, сдать хорошенько экзамены и поступить в тот вуз, который вы сами выбрали. Добрый путь, пожелаем вам здоровья, удачи и успехов. Байрам белән, с праздником! Спасибо! Бу атнада илдә, шул исәптән Татарстанда бердәм дәүләт имтиханын тапшыра башлыйлар. Казанда сынауны 6 меңнән артык укучы бирәчәк. Беренче имтихан инде 26 майда узды. Чыгарылыш сыйныф укучылары география, рус әдәбияты һәм химиядан белемнәрен сынады. Быел имтихан бирүчеләр арасында профильле математика, җәмгыять белеме һәм информатиканы сайлаучылар күп. Республика буенча 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар арасында татар теленнән бердәм дәүләт имтиханын 8 укучы бирәчәк.
милли мәгариф өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсе турында без КФУның Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе деканы Рамил Хәмид улы Мирзахитов белән әңгәмә кырдык. Рамил Хәмидович, исәнмесез? Исәнмесез. Бу атнада мәктәпләрдә соңгы кыңгырау чыңлады һәм инде бердәм дәүләт имтиханнары башланды. Бу чор безнең милли мәгариф өчен, милли мәгарифкә кадрлар әзерләү өчен аеруча көнүзәк булып тора. Менә КФУның Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә быел күпме студент кабул итәргә әзерләнәсез һәм кайсы юнәлешләр аеруча популяр булыр дип уйлыйсыз? Мәскәүдән бирелгән бюджет урыннары бар. Аның берсе укытучылар хәзер итергән юнәлеш, татар теле әдәбияты укытучылары. Анда безнең 25 бюджет урыны бар һәм быел татар теле әдәбияты һәм инглиз теле буларак икенче өстәмә белгечлектә бирәбез. Һәм традицион рәвештә безнең икенче юнәлеш ул филология юнәлеше. Филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика дип алдык менә быел беренче курс алачакбыз. Шулай булганда бюджет урыннары да бар. Без бу программаны республиканың Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән бергә эшлибез. Бу киләчәктә булар филологлар, тәрҗемәчеләр һәм шулай ук татар телендә эшләүче газет журналларда, телевидениедә эшләүче журналистлар да әзер итергән бүлек булыр дип уйлыйбыз. Менә бу ике төп юнәлеш безнең бакалавриатта. Шулай ук бакалавриатны тәмамлагач магистратурада да милли кадрлар әзерләү безнең каралган. Без менә быел вузда һәм мәктәпләрдә татар телен һәм әдәбиятын укыту буенча 2 еллык магистрлык программасы ачтык, яңа программа. Быел безгә Россиянең күп кенә төбәкләрендә командировкаларда булырга туры килде һәм шунда мәктәпләрдә татар теле укытылмавы ачыкланды. Һәм моның сәбәбе еш кына укытучылар булмауда. Чит төбәкләрдән килеп укытучы һөнәре алган студентлар, яшь белгечләр киридән үз төбәкләренә кайтып укытучы булып эшлиме? Кызганычка каршы барсы да кайтып китмәй. Чөнки күбесе алар Казанга дип килә, Казанда укып бетергәч тә, Казанда кылучылары шактый күп. Һәм шуны әйтергә кирәк, менә соңгы елларда, соңгы бер 4-5 елда, елдан-ел әзәя ул чит төбәктән килүчеләр. Моннан бер 10-15 ел элегрәк вакытны алсак, алар күпкә күбрәк иде. Ул менә шул мәктәпләрнең булмавы, татар телендә укытылмавы тәэсир итә инде моңа. Менә күп кенә очрашуларда да бу мәсьәләгә аеруча игътибар ителә һәм менә шундый сөйләшүләр дә бар. Әйтик, төбәкләрдән берничә абитуриентны КФУның югары мәктәбенә укырга җибәрү һәм максатчан укыту һәм үзләренә шундый яшь кадрлар кабул итеп алу. Менә бу мәсьәләдә сезнең фикерегез ничек? Андый мөмкинлек бүгенге көндә бар. Һәр регион билгеле бер договор төзеп, ул безнең максатчан уку дип атала инде, селевые места. Андый урыннар бөтен юнәлешләрдә, бөтен программаларда бар. Укытучылар юнәлешендә дә бар, филология юнәлешендә дә бар. Әгәр дә теге яки бу республика, өлкә, нәкъ менә кирәкле укытучысы өчен акча түләп, аны безгә җибәрә икән, без каршы түгел, без аны аларга бик рәхәтләнеп риза. Республика мәктәпләрендәге укытучыларның уртача яше 50-гә җитеп килә. Һәм менә аларны алыштырырдай яшь белгечләр, яшь кадрлар кирәк. Безнең республикада хөкүмәт заказы бар, максатчан укыту программасы бар. Менә диплом алып чыккан белгечләр мәктәпләргә эшкә кайтырма. Ике телле һәм күп телле белгечләр дип, укытучылар дип атыйбыз инде без аны. Менә бүгенге көндә безнең югары мәктәптә шундый 600-дән артык укучы белем ала. Алар математика, физика, тарих, җәмгыять белем. Менә быелда 5 группа кабул итәбез без. 125 урынга Татарстан Республикасыннан заказ килде. Быел без рус теле һәм чит тел, тарих һәм чит тел, башлангыч класс укытучылары һәм чит тел программаларына кабул итәбез. Булар күп телле укытучылар, инглиз, татар һәм рус телендә укыта алырга тиеш булган укытучылар. Һәм ике программа безнең ике телле, татарча, рус телле программа. Бу математика, физика һәм музыка һәм өстәмә белем бирү программалары. Безнең әле быел 5нче курста гына җитте бу балалар. Менә быел 5нче курсны бетерәләр. Алар барсы да мәктәпләргә таралачак, чөнки аларның кулларында договор бар. Алар һәр айны 15 мең стипендия алып укыды. Һәм шушы договор нигезендә алар договор төзегән мәктәпләренә кайтып, кимендә 5 ел эшләргә тиеш. Алар барсы да риза. Республикада барлык фәннәрне дә татар телендә укытучы милли мәктәпләрдә бар. Менә алар өчен химияны, физиканы, тарихны татарча укыта алырлык белгечләр әзерләнәме? Әйе, андый укытучылар әзерлибез. Менә шул нәкъ менә ике телле белгечләр инде. Быел алар 5нче курста юк безнең билгеле. 4нче түбәнрәк курсларда физик укытучылары да бар.
Быйыл республикада беренче тапкыр педагогик класслар ачылды. Аның максаты шушы укытучылык һөнәренә укучыларны мәктәп бусагасыннан ук җәлеп итү иде. Без максатка ирешә алдыкмы икән? Менә бу педагогик класслар дигәндә, бу безнең институт, филология һәм мәдәниятләр багланышлары институты, монда төп оештыручы, башлап бирүче институтларның берсе булды. Бездә һәр атнаның шимбәсендә иртәдән кичкә хәтле шушы педагогик классларның дәресләре үтте. Менә безнең базада Казанның 22 мәктәбе катнашты ул проектка. Менә узган атнада гына аның соңгы чыгарылыш дәресләре булды. Һәм мин анда күрдем, менә бу балалар 8нче, 9нчы, 10нчы класс балалары бар анда. Аларның күзләре янып тора, алардан киләчәктә бик яхшы укытучылар чыгар дигән өмет бар. Без беләбез инде менә оста мөгаллим, оста укытучы булыр өчен сәләт, талант кирәк, бәлки укытучы булып туарга кирәктер. Менә студентлар сезнең күз алдында уку дәвамында аларны менә бу шуннан да укытучы буласы шәхес дип сез күрәсезме аларны? Кайбер балалар гел бишлегенә укып чыгалар, ләкин укытучы булып эшли башлагач, алардан бик уңышлы укытучылар чыкмаска мөмкин. Кайбер балалар 3-легә, 4-легә, бәлки йомшаграк укыйлар, ләкин шулардан искиткеч яхшы укытучылар килеп чыга. Мин менә 25-30 еллык тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам. Бу менә шул укытучылык булу өчен талант кирәк. Бик каты балаларны яратырга кирәк. Менә бүгенге көндә безне тамамлаучы укучылар арасында бик яхшы укытучылар булыр дип өметтә калам, чөнки практикаларын карыйбыз, без аның дәресләрен карыйбыз, практик кабытканнан соң конференцияларда аларның чыгыш ясаганнарын карыйбыз. Һәм аларның күбесен менә бүгенге көндә мәктәп директорлары шалтыратып, менә моны безгә бирегез, менә бу безгә бирегез дип сорыйлар. Кайбер мәктәп директорлары монда килеп, шулар белән сөйләшеп, бүтән мәктәпкә бирмәс өчен, менә үзләренә алыр өчен бирүче директорлар бар. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Дүшәмбе Татарстанның дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин туган көнен билгеләп үтте. Аңа 76 яшь тулды. Россия һәм Европада танылган сәясәтче 30 ел гомерен парламент эшчәнлегенә багышлый. Ул халыкта һәм хезмәттәшләре арасында зур абруй казанган кеше. Фәрит Мөхәммәтшин республикада Бердәм Россия сияси партиясенең бүлекчәсен, Халыклар ассамблеясын, волейбол федерациясын җитәкли, ТНВ иҗтимагый хәрәкәте башында тора. Котлау сүзләрен беренчеләрдән булып Рөстәм Миңнеханов юллады. Сезгә тәҗрибәле дәүләт эшлеклесенә бүген алып барган зур гамәлләрегезне тормышка ашыру өчен илһам, көч-куәт, барлык максатларга ирешүдә уңышлар телим дип язылган Татарстан рәисе тәбрикләмәсендә. Федерация совет рәисе Валентина Матвиенко котлау телеграммасында үзегезнең зур һөнәри осталыгыгызны һәм сүзендә тора торган кеше булуыгызны күрсәттегез. Якташларыгыз мәнфәгате хакында тугры хезмәт итү тормышыгызның маягы булды һәм шулай булып кала дип язылган. Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин сайлаучылар мәнфәгатен законнар аша хәл итеп, сез Татарстан үсешенә зур өлеш кертәсез дигән. Фәрит Мөхәммәтшинне Казакстан парламент рәисе Ерлан Кашанов, Россия төбәкләре закон чыгару органнары җитәкчеләре, өлкә һәм республика башлыклары, Дума депутатлары тәбрикли. Фәрит Мөхәммәтшиннең туган көнне Татарстан Дәүләт Советы үзенең социаль сәхифәләрендә чын мәгънәсендә тарихи кадрлар урнаштырды. 1997 елның маенда Минтимер Шәймиев ул чакта премьер-министр булып эшләүче Фәрит Мөхәммәтшинне 50 яшьлек юбилее белән котлый. Мне бы хотелось лично от себя, от имени сидящих здесь депутатов и всего актива республики поздравить вас этим молодым юбилеем, пожелать крепкого здоровья и успехов в этой нелегкой работе на этой должности. Поздравляем тебя от всей души. Сайлаучылары Татарстан халкы да Фәрит Мөхәммәтшинне туган көне белән котлады. Социаль челтәрләр аша теләкләрен язып калдырдылар. Безнең программа аша да җиткерделәр. Фәрит Хәйрулловичны бик яхшы беләбез. Ул безнең хөкүмәтне алга әйдәй. Зур кеше инде. Без аңарга телибез зур уңышлар, исәнлек, саулык, һаман да шулай озын-озак безнең дәүләткә хезмәт итүен телибез. Здоровье, естественно, как и любому человеку. Здоровый, пусть работает на благо Татарстана. Саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, балаларының, оныкларының куанычлы сөйнешен күреп озын-озак гомерләре изге гамәл гыйбадәткә яшәргә насыйп булсын. Бик акыллы, тәртипле, шул кадерле, намуслы кеше ул. Бик яратабыз без аны. Исән-сау булсын, озак яшәсен.
Біз де Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга саулык, җаваплы эшендә көч-куәт телибез. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз.